Зиша башы авылында гомер итүче Степан Бойцовның яраткан шөгыле гармунда, скрипкада уйнау. Аңа 96 яшь. Махсус музыкаль белеме булмаса да, уен коралларында оста итеп, яшь чакта җырлаган көйләрен суза. Ertele vuradı, kişetele vuranma, mama kışalıgını uğran. Степан дәдәй бер үзе гомер кичерә, өйдәге вакытия кешеләрне башкара, илкөн яңалыкларыннан да хәбәрдар. Демография илкүләм проекты буенча социаль хезмәткәр Татьяна Михайлова ярдәм итә. 96'ны туздырdım, izlemeler cinsin yapkadır. Ağır olmadıydı. Allah'a şükür edildi, mügebet para, paralar koytup duralar, ekolayla bir yuşuğuz var, ultralı yükselip durar, seni süneybetlep. Яраткан транспорты мотороллеры да янәшәдә генә, аның белән заманында малларга печән ташыдым, утын алып кайта идем, ди карт. Bilen şusu bilen yerde şu altına gittim ben eve. Tecrübet buldu. Язмышы җиңелләрдән булмый, картның балачагы, яшьлеге авыр сугыш елларына туры килә. 3 яшьлек чакта аттан егылып төшеп имгәнгән, чукрак калган. Шунлыктан сугышка алмаганнар. Күп еллар кибеттә сатучы булып эшли, бер ара янгын сүндерүче булып та хезмәт куя. Tekobundan flaskerde işlep. Ondan sonra bir katına ölüp gitti. 96 yılında öldü. Yamağa ben arkamda işlerim, 60'a kadar işlerim. Bagajıyla komanda. Komanda işleyip gidenler yapıp satırlar, işlemedim onda. Zamanında бик күп авылдашларын, тирә-як авыллар халкын итек басып, бүрек бияләй тегеп сөендергән ул. Степан Федотович тормыш иптәше Анна үлгәч тә озак еллар күпләп мал-туар асраган, сыерын да савып, эш белән үзенә юаныч тапкан. Сабый чагы 40 елларга туры килгән Степан дәдәй бүгенге тыныч тормышның кадерен белеп яши.